Бүген мине атам өйдән куып чыгарачак. Ул әниемә мине бүген төнлә белән куып чыгарам дип кычкырды. Төн салкынча. Йолдызлар яктысы астында мин күрше авылга барып җитә алар идем үзе. Ә ул нәкъ менә шул сәгатьләрдә туса, нишләргә? Бәлки ул минем үксүләремне ишетә торгандыр һәм күз яшьләремә чыланган йөземне күрер өчен бу дөньяга ашыгадыр. Һәм ул бичаракаем куеныма алып җылытсам да туңып калтыраныр инде. Син нигә дип тудың икән? Үзең бик матур булсаң да, сине беркем дә яратмас инде улкаем минем. Гәшә синең елмаюың барлык балаларныкы һәм минем кеше энемнеке төсле бик матур булса да, сине бары тик мин генә үбеп назлармын инде балам. Гәрчә синең нәни кулларың уенчыкка дип үрелсә дә, син бары минем күз яшьләрем белән генә уйный алырсың шул, улым минем. Әгәр сине дөньяга яралткан бәндә карнымда ятуыңны сизеп алу белән сине яратмый башлаган икән, никләргә дип бу дөньяга килдең син? Юк. Син минем өчен килдең. Бер вакыт кичен Тимоконның фәкыйрь бер урамыннан узып барганда, мин үзләренең баскыч төбендә утырып торган бер ярлы хатынны күреп алдым. Аның менә бала табар көне җиткәнлеге әллә кайдан күренеп тора. Һәм йөзе бик тә кайгылы иде. Шул вакыт ишектән бер ир килеп чыкты да әлеге хатынга тупас итеп нидер кычкырды. Хатын миннән бик оялды. Гәрлегеннән нишләргә дә белмәде. Бу минутта мин әлеге хатынны өзелеп кызганып куйдым һәм үземдә хатын-кызлар арасында гына була торган ниндидер бер шиксез теләктәшлек хисе уянуын тойдым. Ләкин алар яныннан тизрәк үтеп китәргә ашыктым һәм эшемнән генә шундый нәтиҗәгә килдем. Хатын-кызның әлеге газаплы һәм изге бер халәте хакында иратлар моңарчы бер ни дә әйтми килгәннәр икән, димәк, без хатын-кызлар үзебез бу турыда башлап сүз әйтергә тиешбез. Әгәр сәнгатьнең максаты кеше хәлен аңлау һәм шиксез кызганудан һәр нәрсәне бизәп һәм матур итеп күрсәтүгә юнәлгән булса, ни өчен соң әле без кайбер җирәнгеч бәндәләр аңында бу хәлне пычрактан арындырмый калганбыз? Тормышның изге мәгънәсе ана булудан башлана. Җирдә кеше балаларын тәрбия кылучы ялгыз бер хатын-кызның дөньядагы теләсә кайсы баланың әнисенә нинди тирән наз һәм мәхәббәт белән карап торган тойсыннар иде. Йөзе шатлык белән балкый. Бала көтә яшь хатын барын җуйган, тормыш җиле кайырган бер канатын. Малай көтә, исем сайлый, сабый тиздән туачак. Ал бишеге булыр аның, тик әтисез булачак. Хаталарын төзәтергә килер, гафу ит дияр. Әйе, кичерә күр дияр һәм башын түбән ияр. Менә шундый уйлар белән җилпеп сыңар канатын яктуйлар гына уйлап, бәби көтә яшь хатын. Әтием дияргә кызыгып үстем мин күп вакыт үпкәләп еладым. Үпкәләп яшәргә хакым юк икәнне мин үзгәч бары тик аңладым. Яшәвең сәбәпләрен
сүздә булды әнием. Яхшы сүздә булды әнием. Исемә төшәсең син ерак әтием. Күпме илләр безнең арада. Кечкенә идем мин яныңнан киткәндә. Күпме еллар безнең аера. Яхшы сүздә булды әнием. Әтидә, әнидә була ул бергенә. Кадерле кешесез дөньяда. Мин сезгә шулада аерым яшәү сәбәпләрен белдем. Үпкәләмим сиңа әтием. Ул синең әтиең. Кичерә күр диде. Яхшы сүздә булды әнием. Яхшы сүздә булды Минем әти хәрби кеше, рота командиры. Әни белән алар аерылыштылар. Теркәлгән никахларның яртысына якыны таркылган заманда яшибез, әллә ни зур яңалык түгел диярсез. Анасы шулай. Әмма безнең аралар салкынаюга аның әнидән аерылуы гына гаепле түгел бугай. Әтинең үземне якын итүен, яратуын кечкенә чагымда да сизмәдем. Миңа тартылуын тойсам, мин моны берничек тә оныта алмас идем. Юк, ул мине кыерсытмады, какмады. Һәм шул ук вакытта башка әтиләр кебек балам дип өзелеп тә тормады. Без бабайлар белән күрше генә урамда яшәдек. Якын булгач, яшь керә идем аларга. Әтине дә очраткалыйм. Аны анда күреп торгач, әни белән аерылышканнарын да бик озак аңламадым әле. 5 яшьлек сабыйга соң әти бабайлар йортына кайтып керсә, куанып каршысына йөгерәм, кочаклап алам. Дус кызларымны әтиләре күтәреп ала. Битләреннән, чәчләреннән үбә. Мин дә шуны көтәм. Ул мине шунда ук җиткәтә. Булды, кызым, булды. Назлавын бик озак көттем мин аны. Хәзер туктадым. Әтинең күптән инде башка гаиләсе бар, улы үсә. Ул анда бәхетледер дип беләм. Сирәк кенә әбиләрдә очрашабыз, әмма мин аңа хәзер элеккеге кебек ярату, өмет итеп карамыйм инде. Әти, әни, нинди матур исем.
Кемгә әйтим үзелеп, әти дип. Кемгә генә дәшеп карасам да, йөрәк хисем бетми әйтелеп. Иптәшләрем килеп әтисенең күкрәгенә башын куйганда, кем гаепле? Минем әтием дип эндәшәсем килеп торганга. Әтим юк минем. Исемендә алып киткән җилләр еракка. Әти, әти, нинди якын кешем, урының буш минем йөрәктә. Тормыш юлым сузыла барган саен, юксынуым арта күрәсең. Тормышымда маяк булыр кешем, килсә дә бик сине күрәсем. Нәрсә көтим әле тумас борын, баласыннан качкан атадан, белсәм дә мин синең исемеңне исемемә кушып атамам. Күңел боек, үз баласы итеп үз итсә дә һәрбер бусага, булсын иде минем үз әтием, булсын иде, үлгән булса да. Özünün əti qoyşanı qayta deyib Geliş etəmsingim əyitkənim Yerak dağılı qaytarıb alamı deyib Yuvatqanın görəm ənikəmin Yüreğində bizge urun yok mu? Şid gayrede yaşayıp başladım Tek üzerine uyladım Niksini bizni eti başladım Şirge savmı eti diye Bilesin mi ümit ikendim Özünün eti tizden koytar diye Bilesin mi singlim kütkenim Yüreğinde bizge urun yok mu? Şid gayrede yaşayıp başladım Dik üzerine gene uyladım Niksini bizni eti başladım Alayının bir gün eti diye Min işittim siva deşkendim Min uzulan siva eti diye Dikı yodağına deşemdim Yüreğinde bizge urun yok mu? Şid gayrede yaşayıp başladım Dik üzerine gene uyladım Niksini bizni eti
başladım. Yüreğinde bizge urun yok mu? Şid gayrede yaşay başladım. Dik gözüne gene uyladım. Nixini bizni eti başladım. Nigati bizni Йокыларың тынышмы? Йоткан жерлерің тар һәм караңгы түгелме, кадерле кешем минем? Тавышымнан гына булса да таныйсыңдыр бит әтием. Көнгә чыксам, 40 яктан кысып алган дөнья мәшәкатьләремне, юллары, бұрмалы тормышымның ваклыкларын бер якка куеп, тагын синең яннарыңа килдем әле. Бер сүздән түгелергә торган күңелемне бушатыр өчен, инде ничәнче көн дәвамында бергәләнгән җаныма тынычлык табу ниятендә бүген дә синең яныңа ашыктым. Кулларымдагы ике бөртек гөлчәчәк кабереңне матурлап кына калмыйча, безнең бу сөйләшүебезнең телсез шаһитлары да булсыннар иде. Сизәсеңме, әтием? Тагын бер көзгә кереп барабыз. Әллә шуңа инде бу мең кыллы да, моңлы да, вакыты белән шомлы да күңелемә һич урын таба алмый иза чигәм. Хисләремне, җан авызымны аңларга, тыңларга ярый әле синең каберең бар, газиз кешем. Тормыш юлында очраган киртәләр аша чыга алмый, бергәләнгән, үзгәләнгән чакларымда киңәшләреңне бирә алмасаң да, мин белеп яшим. Син һәр вакыт миңа тик яхшылык кына телисең. Әтей. Шушы кыска гына, әмма җир йөзендә һәр баланың хокукы булган бу сүзне мин бер вакытта да әйтә алмадым. Чөнки эндәшер кешем булмады. Гәрчә телем әттә дип ачылса да, мин әлегәчә һәм моннан соң да бу сүзне әйтүдән мәхрүммен. Шөкер, Ходай миңа барысын да биргән. Якын дусларны да, сәләт тә, тел һәм белем ачкычында, ләкин шул ук вакытта ул миннән бер бик тә кадерле нәрсәне тартып алган. Ул да булса, әти сүзен. Әй, әтием, мин бит сине үз-үземне белә башлаганнан бирле эзләдем. Шөкер, таптым, ләкин күпкә соңга калып таптым. Туфрагыңда инде күптән гөлләр үсә. Мин һәр вакыт сине көтеп яшәдем. Менә килеп керерсең дә, улым дип күтәреп алырсың кебек тоела иде. Яшьтәшләрем әтиләренең киң күкрәкләренә сыенганда, көчле кулларында һавага чөелгәндә, мин үз-үземә урын таба алмый, бит очларымны яндырып, тәгәрәгән яшьләремне күрсәтмәс өчен күзләремне яшьрәйтеп. Минем дә бит иңнәремдә синең йомшак һәм җылы кулларыңны тоясым, кул башларыңа атланып уйныйсым, синең белән бергәләп шаярасым, мине әтисез дип рәнҗеткәннәр алдыннан бергә үтәсем килә иде. Гаиләдә бердән-бер ир бала буларак, әле ныгырга да өлгермәгән иңнәремә тормыш йөген бик иртә алдым. Мин белгән, бүгенге җитеш тормышта яшәгән күп кенә дусларымның ирешелгән уңышлары башында әтиләре торса да, минем уңышларым да, ялгышларым да үземнеке. Бәхетемне үзем курдым. Чит куллар кагылмады, бу күңелем ничә тапкыр сыгылды, тик сынмады. Күкрәгеңә кысып, яратып бер кышып,
балам дейіп сүйе білмедің. Сені сүйе алмадым, әткейді алмадым, ашылса да нәни тіллерім. Аңла сені де мені, ғайып білемеймін еді, шундай хиссіз күшсіз ұлығаныға. Өтер әлі йыллар, кесішірелер юллар, жырлайым бары көңіл тұлғаныға. Атылап кеткен шақта сен болмадың янында, қолдан тұтып ердем етмедің. Ойлар жел тарата, жан тартыны қаны тарта, жүрегімнен шуңа кетмедің. Ғайып білемеймін еді, шундай хиссіз күшсіз бұлағаныға. Өтер әлі йыллар, кесішірелер юллар, жырлайым бары көңіл тұлғаныға. Тұрмыш деңгізінде яшәу мезгілінде, ятимлік ашысын сезгенмін. Сені керек шақларда, сақларға, яқларға, түшім қысып нешік түзгенмін. Ғайып білемеймін еді, шундай хиссіз күшсіз бұлағаныға. Өтер әлі йыллар, кесішірелер юллар, жырлайым бары көңіл тұлғаныға. Кесішірелер юллар, жырлайым бары көңіл тұлғаныға. Төрле чагы була икән ул бу тормышның әти. Гомер буе укый торган бер фән икән ул. Еш кына аның сорауларына хәтта дәрәҗәле галимнәр дә җавап бирә алмыйча югалып калалардыр. Сыный да бу тормыш, эй, сыный шул, авырмы дип сорап тормый ул. Төрле чагы булып тора. Иңнәремә канатлар куеп күккә чигән мизгелләре дә, шул канатларны кайрып җиргә бәргән мәлләре дә. Бәхеттән исергән чакларыма караганда, уртларым конаганчы тишемне кыскан. Тырнакларым учыма батып кергәнче, кулларымны йодрыклап түзгән чакларым күбрәк кебек. Юк, гомер юлымда очраган үрләрнең биеклегеннән,
Упкыннарның текелегеннән бер кайчанда зарланмадым һәм зарланмаячакмын. Чөнки бу үзем ярган юл. Бала чагымда ни өчен башкаларга уңышлар шулай җиңел бирелә соң, ә миңа бер кечкенә генә шатлыкта күпме авырлыклар белән килә дип изгеләнә торган идем. 7 кат тир түгеп, кан яш куеп тапкан бәхетнең бик кадерле булуын яшәгән саен ныграк аңлыйм, әтием. Шатлыклы мизгелләренә караганда, бала чагымның күз яше белән искә алырлык чаклар күбрәк. Ләкин үсә-үсә тормыш мине дә еламаска өйрәтте. Кешеләрнең күрдем күп төрлесен, гадиләрен күрдем, иресен. Ләкин ничек кенә булмасын, юлларымда изге күңелле кешеләр күбрәк сыман. Әнә шушы дусларым, газиз әнкәм, алтындай затлы һәм җандай газиз туганнарым, хезмәттәшләрем, иҗатымны яраткан һәм үз иткән кешеләрем белән бәхетлемен. Ә иң мөһиме, моң-зарларга бирешмәслек кенә йөрәгемдә әле көчем бар. Шул йөрәкне җил дауылдан саклар янәшәмдә газиз кешем бар. Без икәү сөйләшкән вакыт аралыгында да гомерләрнең бер мизгеле үтеп бара. Шулай шул. Вакыт үзенекен итә. Безнең нинди уй-хисләр чолганышында яшәүебезгә карамастан, гомер дигәннең үз агышында. Канатлары кайрылган кош баласыдай үрсәләнгән балам рәнҗеп йөрми микән дип, җаның тынычсызланмасын, әтием. Моннан шактый элек, хәтта синең кабереңнең кайда икәнлеген дә белмичә яшәгән чагымда язылган, хәзер инде күпләрнең яраткан җырына әйләнгән йөрәк авазым бүгенге очрашуыбызның соңгы сүзләре булып яңгырасын иде дә, дуга өмет итеп яткан рухыңа барып ирешсен иде, газиз әтием минем. Ир-егетләр еламый ул балам. Әниемнең әйткән сүзләре шулай диеп һәр эндәшкән саен сагыш белән тула күзләре. Tanglar süyüp uyattı da Tünler mıngı koşup gittiler Mangayıma yıllar bir ortalı Koyup şigur şittiler Kişi bəxtinin künləşmeymen Kişi koyğasından gülmeymen Kızın şeşek atkan ağaç görsem Yaz kilgen deyip şaulap yermeymen Tünüge eğlengenin Vakıtta bitindi anlarga Dik hamanı da bala şaktağı day Min ışanam eli tanlarga Kişi bəxtindən künləşmeymen Kişi koyğasından gülmeymen Kızın şeşek atkan ağaç görsem Yaz kilgen deyip şaulap
Кеше кайгысыннан гülмимен. Күзен чәчәк аткан агач күрсәм, яз килгән дип шаулап йөрмимен. Кеше бәхетеннән көнләшмимен. Кеше кайгысыннан гülмимен. Күзен чәчәк аткан агач күрсәм, яз килгән дип шаулап йөрмимен. Күзен чәчәк аткан агач күрсәм, яз килгән дип шаулап йөрмимен. Куллары беренче мәртәбә бишек читенә ырынгач, дөньяны ул бик тар итеп тойды. 4 яктан бишек чите белән кыймаланган бу кечтеки дөньядан риза булмыйча идәнгә омтылды ул. Бишектән 40 мәртәбә ягылып төшмәгән бала түгел, ди торган иде минем әни. Озаклама ул стена белән уратып алынган өй эчендә тарсына башлады һәм әледән-әле бусагага килеп тертелде. Ниндидер көч аны бусаганың теге ягына этәрә иде. Бала бусагада тәпиләнә, ди торган иде минем әни. Ишек алдына чыккач ул капкага таба омтылды. Урамга чыккач, басу капкасын чыккач, горизонтка. Басу капкасын атлап чыккан бала аны атлап та керә белергә тиеш, ди торган иде минем әни. Горизонт аръягында озак югалып торды ул. Байтак еллар үтте. Юлларның туган йорттан гына башланмавын, гомумән юлларның башы да, азыгы да юк икәнен аңлый башлагач, шиксезлекнең асылына төшенгәч, дөньяны бишек чите, 4 стена, капка, басу капкасы һәм горизонт белән үлчәүнең ялгыш икәнлегенә тәмам инангач, беренче мәртәбә артына борылып карады. Һәм еракта таныш горизонт күренде. Кинәт ниндидер көч аны шунда тартты һәм ул ашыгып кирегә таба атлады. Таныш горизонтка барып җиткәч, таныш басу капкасы күренде. Басу капкасыннан соң таныш йорт капкасы, таныш бусага. Ләкин таныш бусаганы атлап кергәч, таныш бишекне күрмәде ул. Буш бишекне чормага менгереп куйганнар иде. Бишекне чормага элеп куяр өчен ясамыйлар, ди торган иде минем әни. Менә шушы мизгелдә ул үзенең күптән инде бала түгеллеген аңлады һәм бусагага карамыйча гына, капкага карамыйча гына, басу капкасына карамыйча гына горизонт артына китеп югалды. Аңа оят иде. Бишекнең бүгенгә кадәр буш торуы өчен ул үзен гаепле санады. Бала атасы, ди торган иде минем әни. Сабыйлар, җиһанны яңратып елыйлар. Нораси күзләрен ачкандай,
бәхетле булсын дип юрыйлар. Дөньяга тыганда сабыйлар, җиһанны яңратып елыйлар. Нораси күзләрен ачканда, бәхетле булсын дип юрыйлар. Сабыйлар мәхәббәт җимеше, сабыйлар күз яшен түкмәсен. Парлылар мәңгегә гел бергә булыгыз, сабыйлар ятимлек күрмәсен. Сабыйлар мәхәббәт җимеше, сабыйлар күз яшен түкмәсен. Парлылар мәңгегә гел бергә булыгыз, сабыйлар ятимлек күрмәсен. Сабыйлар аңламас ялгышны, әтиләр, әниләр төзәтик. Булмасын әтиле ятимнәр, язмышны үзебез үзгәртик. Сабыйлар мәхәббәт җимеше, сабыйлар күз яшен түкмәсен. Парлылар мәңгегә гел бергә булыгыз, сабыйлар ятимлек күрмәсен. Сабыйлар мәхәббәт җимеше, сабыйлар күз яшен түкмәсен. Парлылар мәңгегә гел бергә булыгыз, сабыйлар ятимлек күрмәсен. Бар канатларыгыз сынмасын, төзәтмәс ялгышлар булмасын. Тигез типкән парлы йөрәкләр сөҗүпләренә уралсын. Сабыйлар мәхәббәт җимеше, сабыйлар күз яшен түкмәсен. Парлылар мәңгегә гел бергә булыгыз, сабыйлар ятимлек күрмәсен. Сабыйлар ятимлек күрмәсен. Сабыйлар ятимлек күрмәсен. Хөрмәтле радио тыңлаучы якын дусларыбыз, әле сез «Әтиле ятимнәр» исемле тапшыру тыңладыгыз. Материаллар Лена Шагыйрҗанның поэмаларыннан, Нурлан Ганиев, Гәрәй Рәхим нәсерләреннән алынды. Һәм Кәүсәрия Шафикова, Гакил Сагиров шигырьләре кулланылды. Ә инде музыкаль яктан Мәликә башкаруындагы «Әтием» исемле җыр, Нуретдин Хусаинов башкаруындагы «Нигә ташладың, әти?», Эльмира Сөләйманова башкаруындагы «Әти» дип әйтә алмадым, Габделфәт Сафин башкаруындагы «Адашкан әтигә» һәм Гүзәл Уразова башкаруындагы «Әтиле ятимнәр» исемле җырлар бизәде.